Син 6 өлкәдәге асрама гаиләсеннән качтың. Мин үзем турында кайгырта алам. Сиңа 18 тулгач, бу кешеләргә мөмкинлек бир, чөнки алар сиңа аны бирә. Бу Билли Бэтсон. Ул үзен өйдә кебек хис итсен. Алар әйбәт булып күренә, әмма моңа ышанма. Безнең монда чын тәхетләр уены. Иптәш, шаяртам гына. Син миңа карап торганда, ник шундый күңелсез? Син гарип бала һәм сине асрамага алдылар кебек күренәсең. Әгәр дә бер супер көчең була алса, ниндине сайлар идең? Һәркем ошоны сайлый. Беләсеңме ник? Мондый сөйләшүләрдән ушып китү өченме? Юк, чөнки батырлар оша. Нәрсә, синең ясалма гаиләң сине яклаганны телисеңме? Эй! Малай, моның өчен гафу ит. Әйдә тизрәк, тотыгыз аны, юлдан китегез. Билли Бэтсон. Мин сине җиңүче булып сайладым. Сәлам. Көчем синең аша уссын өчен минем исемне әйт. Әмма исемегезне белмим, әфәнде. Шазам. Сез чынлапмы? Әйт аны, яхшы? Шазам. Бу мин, Билли, ни булды? Син генә киенеп йөргән көрәшүчеләр турында барысын беләсең. Ярыймы? Әйе. Бу акылсызлык шулаймы? Нинди синең супер көчләрең? Супер көчләрең? Теш бу әйбердән ничек сиясен дә белмим. Синең супер көч бар. Ә уша беләсеңме? Син тәртиптәме? Нигә әйтмисең? Беләсең, ялтыратып булмас дип уйлыйм. Синең телефон корылган. Ни шайтаныма? Ә син шундый явыз кеше, дөресме? Шазам. Әфәнделәр. Син пуля үтмәс. Мин пуля үтмәс. Ә сез мәйет. Тәрәзә өчен гафу итегез. Тыныч йокы һәм сезне талаудан коткаруга рәхмәт. О, сәлам. Ни хәлләрдә? Мин супер батыр.